Башкортстан татарларының әміне сіз нәрсе күттіңіз конгресстан һәм конгресс ярдәм итәрде буласызмы бу мәсьәләләрдә? Менә без мәгълүм шундай. Беренчедән без уйлыйбыз. Башкортстанда миллионнан артык татар яши икән. Гафу итегез, менә без комачаулайбыз, тәнкитләйбез. Менә 2-3-4 мең яшәгән, 1 мең яшәгән Россия һәм элекке Советлар Союзы бөгендә яшәгән нык нитәләр, игътибар итәләр. Миллионнан артык Башкортстан татарларына игътибар әз. Миллион татар Башкортстанда һәм Финляндиядә 3 мең кешенең бер нигездә куеп булмый, аңлайсыздыр инде. Шуның өчен без тәнкитләбез бөтен дөнья конгрессында Башкортстан татарларының проблемасы аерым көчле итеп куелыр дип. Шуның өчен без сорадык, күп кенә тәкъдимнәр бирде, сорадык. Бөтен дөнья конгрессының инде президиумында шактый бер рәиснең урынбасары булырга тиеш. Тик Башкортстан татарлары проблемалары белән шөгыльләнгән кеше. Мәсәлән, кем? Ансын сайларга була. Безнең ниләр сайланды, 3-4 кеше сайланды бүгенгә әле. Менә алар төшеп киттеләр, үзләренең арасында ниләрне җитәкчеләр сайларга. Мин уйлыйм, что обязательно бер урынбасар кирәк. Урынбасар кирәк. Икенчедән, менә без көтәбез 14-нче Татарстан Конституциясының 14-нче параграфы буенча, главасы буенча һәм Татарстан белән Русия дәүләте договоры буенча, килешү буенча, ул бит федераль закон инде исеме белән. Ул менә шул ике хокукый документ ул мөмкинлек бирә безгә Татарстанда нык итеп ярдәм итәргә, татар милли хәрәкәтне, татар милли проблемаларын шешеп, татарчылыкны үстерергә бездә. Мин шулай уйлыйм. Татарстан, Башкортстан татарлары проблемаларына игътибар итмәсә, ул үзенә шулай итеп үзенең тамырларын кисеп ташлый. Ярый.